Selam dostlar, 50 koşangana sentyabr ayı idi, selamlı gidik sizne. Yana sezon başına 9. sezon MTV telekanalında Təmli Crash tip mene bu sezonun indi yapır vaqtda kelib җитте. Kalendara көз салсак, майның соңгы көннәре һәм бүген безнең әлеге сезонны төгәлли торган тапшыруыбыз. Кемне чакырдык дип уйлыйсыз? Талантлы артист, юморист Парадис һәрвакыт ташыдып әйтәбез, җырчы, умән бик кызыклы егет Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров. Азнакайский. Азербайджан Куптян Казанский. Данир рәхмәт әйтә. О, selam Данир. Selam. Күчтәнәш белән килергә бит. Күчтәнәш белән килергә кирәк. Мин беләсезме? Ул күчтәнәш, шуны хәтта сүзен яратам мин аның. Анда бит син уйлап кара менә. Тыңла. Күчтәнәш. Күпме татар хәрефләре, шундый ничекә яңгырый ул татарча күчтәнәш. Бик тәмле искилә дисәм. Әйе. Чәй эчәргә инде әлбәттә. Бу татарның иң яраткан шөгыле нәрсә инде ул? Буш вакыт булмаса да, эш вакытында да чәй эчәргә. Һәм сезгә мин чәй эчәргә флеш-кап килдем. Чәй эчкәндә тыңларсыз. Яңа гына чыккан эксклюзив диярлек була, чөнки кибетләрдә югыл сатуда, ул бары тик минем тамашаларымда гына сатыла. 64 җыр һәм 64 караоке стилендә эшләнгән җырлар карап җырлый ала тамашачы һәм 5 аранжировкасы. Ну калганы инде Монсы миңа. Әйе. Монсы миңа. Бысы сезгә. Конкрет миңа монсы. Ишеттегезме редакторлар? Так, рәхмәт монсы миңа. Бысы сезгә. Монсы безгә. Әйе. Димәк, безнең гаиләгә инде. Әйе, әлбәттә. Ләйсән һәм кызлар. Монсы конфет белән чәй эчәбез. MTV телеканал белән бергәләшеп. Пакетын да бирәм. Пакеты. Юк, кайтарам мин пакет. Мин банкка кайтарам һәм пакетны кайтарам гадәттә. Шуны пакетны буш пакет кайтарырга ярамый бит. Әйтәбе бер кукмара табасы тыгып җибәрерсең инде. Кукмара. Булды, тапшырылыш шуң белән төгәлләнде, дуслар. Җиңүче билгеле. Данир моның өчен тырышырга кирәк. Аңладым инде. Принцип шулайрак. Мин барбыр искә төшерәм, син беләсеңдер инде, мин аны барбыр искә төшерәм. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецепт юлладылар. Ул рецептны миңа да күрсәтмәделәр. Мин үзем дә белмим. Аның фотографиясе бар әзер. Без сиңа күрсәтәбез ингредиентларын. Менә нәрсәдән ул әзерләнергә тиеш. Син үзеңнең бай тәҗрибәңә таянып, син тәмәшәргә яратасың. Булат, син беләсеңме? Шуны гына әйтәм. Мин бит беләсең нинди милләт кешесе икәнне, канымда бар икәнне инде. Бар. Шуңа күрә мин нәрсә пешерергә тотынсам да, плов килеп чыга. Бик яхшы. Чыксын, бер нәрсә килеп чыгарга тиеш. Менә ахырдан тикшереп карыйбыз. Ошо килеп чыккан ризык белән теге фотографияны чагыштырабыз да без. Әгәр дә туры килсә менә, ну ярар, плюс-минус 20-15% ансыгына гафу ителә инде теге. Помидоры булай киселгән, тавыгы булай яткан булса, дөгесе катырак булса, ансына кишеректерелә. Тәме охшашлыгы мөһим түгел. Юк, мин кая фотографиядан кап карыйм. Сиңа димәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы менә бик матур. Син матур тисләр яратасың, менә шундый тапшырабыз сиңа, яисә синең хатыныңа, анда теща, кызларыңа, әниеңә Азнакайга җибәрәсең, монсы синең эш. Без аңа кысылмыйбыз. Ну, таба синеке була. Юк икән. Бу таба шул рецепт юллаучыга. Шултыр. Аңлашылды? Кайтып китәсең буш пакетыңны тотып диген. Әйе. Юк, берәр конфет салырбыз аннан. Рәхмәт. Китергән конфетны кире җибәрербез. Юк, безнең буклет бар Кукмара. Шуны салып китәбез. Әзерме? Әзер булсаң, без Шыгар. Җиңсезганып, әйе. Ингредиентларыңны. Ингредиентларны әйтәбезне бер җырчы. Тапшырыбызны башлыйбыз. Я, Данир, менә бөтен ингредиентлар шулар. Бик зур суган, зур помидор, кишер, фарш, он, су һәм теге восточный приправалар. Көнчыгыш тәмләткечләре. Зирасы да бар, күрәсеңме? Мин моны башта плов дип уйлаган идем, әйтәм, каясың моны дөгесе? Мин дә нигә шымга салдыгыз әле сез мине? Плов китереп чыгарырга була. Чөнки мин он белән гомумән дус түгел. Он басканың юк. Камыр җәйгәнең юк. Камыр җәйгәнем юк. Иде бүгенгә кадәр. Мин теге бүлеп кенәм дә беренче. Беләм, что котлетны менә он белән кыздырып була. Так. Булардан салат ясап була. Булардан салат ясап. Суны эчергә була. Әйе. Ну, и жуырга була яшәшә, ну алар жуылгандыр инде. Әйе.
Яйсе. Менә шулай үзе бер айрым салат ясап була кишердән генә. Но алай дисәң, монда бөтенесе менә май булырга тиеш. Бит инде монда кымбагыш бай булса да. Юкмы? Булырга тиеш булса булыр иде ул монда. Yok, сұрасаң була. Була. Yok. Siz bit ingredient Сұрасаң була. Менә булардан гына ясарга кирәк. Бөтен нәрсәне. Сез монда борыч та бармы әллә? Борычны күп тутырганнар, кстати. Исеше бизәхәр. Миңа калса укроп ул бизәү өчен генәдер инде аннан өстенә сибер өчендер бәлки. Мин якынча шамаладым нәрсә икән моның. Тавык фаршы бу, беләсезме? Тавык фаршы менә. Әйдә фарш белән он менә. Иң мөһиме фарш белән уннан нәрсә ясап була? Котлет. Ничек була әле? Котлет ясыйсың да, унга манасың да, шылтыр-пылтыр иттерәсең да, кыздырасың. Бик җиңел. Пилмән. Нигә пилмән ясап карамаска менә? Нигә пилмән ясыйсыз? Әйдә. Юк, минем гомеремдә ләкин мин белмим нигә пилмәнгә менә выберләр кирәк икән. Юк, суганын аңлашыла, фаршка салабыз, әйме? Суганны турап салырга була. Кишердә салаларdır әле пилмән. Да юкмы? Пилмәнне бит шулпасы булырга тиеш, менә шулпа юк. Менә бит. Менә юк, шулпа урынына менә буларны салабыз, шулпага. Кишер белән помидорны. Һәммәне турыйбыз тагын. Дип уйлыйм инде мин. Булай, үземчә. Мин фаразлыйм гына. Пицца. Пицца да ясарга була. Пицца ясарга була. Мин ясый белмим, но ясап буладыр дим. Суган, помидоры була пиццада, кишер буламы пиццада? Пицца булса, безгә монда башка савытлар куйган булырлар иде. Юк. Савытлардан нәрсә монда бар? Монда табалар бар. Таба. Тукта. Тирән таба. Әйдә, ингредиентны куйгач, нинди савытта пешергә тиешбез? Шунысын да күрсәтергә тиешсез миңа. Әйе, менә. Дадам. Җиңел булып киттеме? Бераз гына. Бу нәрсәдер шулпалы инде җәмәгать. Әйе, шулпалы булгач, Умачлы аш фрикаделькалар белән. Умач дигән сүзне хәтерлисеңме? Мин җагыдан мин аны ашыйм. Әле ара-тирә бик. Мин бик ашыйм, бик яратам. Данир, әйдә булай, әйдә пилмән ясыйбыз чынлап та. Бәлки мин ялгышамдыр, әйме? Ләкин менә бу юрылгач пилмән ясап карарга кирәк. Күп ясамыйбыз. Күп итеп җәймибез. Мин анчык җәясен дә белмим, шундый сәкә. Мин бер тапкыр җәйгән бар гомеремдә, ансы да бер 10 ел элек булгандыр. Ансы да кызык өчен генә. Мин пилмәнне бөгә дә белмим. Бөгешәсеңме? Yo, бөгешәбез ансы. Бөгештергәләштербез. Бөгештергәләштергәләгәндә генәдер лә. Әйе, лә. Әйдә, киттекме? Әйдә, бу була Данирча пилмән. Да, Данир Булат пилмәне. ДБ, БД. Ошарга гына язмасындыр инде. Әйдә, син миңа әйтеп бар, ярдәм итебрәк. Суганны катлаулы бер булачак бу. Нәрсәдән башлыйбыз? Сез гел катлап әллә кыздырабыз гына, алабыз. Хей, таба бар бит. Салтыр-пылтыр бит. Бигрәкне катландыргансыз тапшыруыгызны. Элек ни телисең шуны пешерәйдең дә. Иң беренче Данир, минем уйламча, Булай да тормыш авырая, сез дә тапшыруыгызны авыр айтканнан авырайда барасыз. Әйдә, булай. О, җиңеләйеп китте, үзең генә пешерәсең мәллә. Все, безнең. Карале, безнең сезонда соңгы тапшыру инде менә бу. 9нчы сезон, 9 ел. Бер дә авыр эш эшлисе килми бүген. Без бер тирә барабыз икән. Сезнең дә 9нчы сезон 2 елга сузылдымы? Юк. Безнең üzülмәде ул. Безнең синең пандемия аркасында сезон концертларым менә 2 сезонга сузылып, аблай 10 булырга тиеш. Бер керде. Булай 10нчы булырга тиеш. Әйе. Шикер алдынан ук әйтеп куям. Сәламәт бул. Яра. Барып чыкмады ахырына хәтле. Так. Әйдә, пилмән ясап кара. Пилмән ясауна эксперимент. Син нәрсәгә дә булса кара. Син безнең тапшырырга килеп, безнең тапшырырга килеп, әйме? Син бит мин сине җырларга өйрәтә алмыйм. Юк, өйрәтә алам, белгечлегем бар. Сиңа кирәк түгел. Син җырлый беләсең. Биргә өйрәтәсе юк, беләсең. Нәрсә тагын? Туп тибәргә өйрәтәсе юк, беләсең. Менә ашарга пешерергә өйрәнеп китсәң, менә ул сиңа ярап куярга мөмкин. Шуңа күрә Данир Сабиров гомерендә беренче тапкыр пилмән ясый бүген. Менә камерында үзе баса. Мин сиңа хәзер хәтта теге өйдә бөккәнем бар инде барыбер да. Ну, шулаймы? Безгә так тирән савыт кирәк булачак. Монда менә шундый тирән савытлар була. Сиңа савыт, менә он, менә су. Мин читкә китеп карап торам бераздан әле. Нәрсә килеп чыгар икән монда? Булат.
Әйдә. Булат, әйдә, мин жиңмәмендер инде, пожалуй, кем белә. Тик камырга тотынсам, ул минем точно барып чакмашак. Ул белмәгән әйбереңә теге иң кыска юл, ул белгән юлың. Кыскарак юлы булса да, сен аны белмәсәң, ул барма диләр. Шуның кебек Бик акыллы сүзләрне без быел урманга кирип адаштык. менә шулай. Булган хәлләр. Әйе. Менә шулай шуңа. Димәк, син нәрсә эшләргә уйладың? Мин ул менә яшелчәләре бар. Иде котлет кына кыздырыйга. Чисто по-мужски. 2 котлет, надо 2 нормальный котлет Бер суганны фаршка җибәрәбез. Берсен менә свежий килеш алсам, менә мин кайвакты яратам, полный суган харт. Мин бүген встреча бар, шуңа мин теге суган ашамам инде бүген. Но фарш та ашыйм мин. Димәк, без алайса уйладык да. Айы. Суган турыйбыз. Так, суган турыйбызмы? Суган турар өчен. Менә син бөтен нәрсәне турар өчен токта, суган турый беләсең бит инде. Вак итеп турайм, фарш өчен кирәк. Анасыбызны байтырып монда шылтыр-пылтыр итәбез дә. Сиңа бит әле тагын кирәк булачак. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Сулкмар Металлсовет заводыннан кыздырыр өчен таба. 2 котлет монда рәхәтләнеп сыячак. Әле кирәк булса безнең сыек май да бар менә монда каядыр. Сыек май да таптык. Бәлки мин әйткән пилмән дөрес түгелдер, әйме? Монда бит әле миндә сине алдарга мөмкинмен. Шуңа күрә монда минем су кермәде, шуңа дөрес түгелдер. Ну мин булган әйберләрдән. Әйдә без суны эчәбез. Ахырда. Ярар, димәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Сулкмар Металлсовет заводы. Әлеге табалар, кастрюльләр гомумән анда киң ассортимент. Әгәр дә үзегездә булдырырга теләсәгез, хәзер бик уңайлы, бик җайлы ысул бар. Ул да булса интернет кибет. Керәсез дә заказ бирәсез, игезгә китереп бирәләр. Яисә безнең кебек татарлар икәнсез. Мин үземнән тотып карап алырга яратам. Бараларның фирменный кибетләре Сулкмарда һәм Казанда инде хәзер 4 кибетләре. Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан, сиңа якын. Бугай. Рихард Зорга 11Б Горький парк сәүдә үзәгенең 1нче катында зур кибетләре. Шулай ук Мусин урамы 23Б, шулай ук зур кибет һәм Соцгородта яшәүчеләргә, анда авиатөзелеш, шул якларга китүчеләргә бар Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетенең менә 1нче катында керәсез дә. Бөтен төрле табалар, кастрюльләр, казаннар, актив ял өчен, пассив ял өчен, печенье ясый торганнар, гомумән анда ыслау өчен дисемме бөтен төрле mesela bu timir soğut sabalar var. Данияр әйтмәкчең. Менә, кстати, быелны походка бардык. Походка кирәге чәй кайнатырга. Кастрюль монда нәрсә бар? Кирип шуннан алдым инде менә. Монда теге треногасы бар. Рәхәтләнеп походта йөреп кайтты. Ничек ясалганын күрәсегез килсә, Сулкмарга барып күрә аласыз. Әйе. Монсы факт. Булдымы, Данияр? Безнең эш бетте дә диярлек. Дә булдырылганча вакладым инде мен, шул ярыймысың? Вак дип соң. Ярый, монда бек ярый. Суган белән булсын ул. Суган бик вак түгел, конечно, но ярый, сиңа ярый. Так. Яртысын салсаң ярый. Сау кара. Мин тузладым, бұрышладым. Әле biraz тузлап җибәрергә була, азрак та булгандыр бәлки. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Так. Тагынмы? Әйе, тагын. Я, Дамир, без синең белән 2 ел элек Шуны кул белән батайбыз. Әйе. Я, синең кулың белән инде, я. Хатынны монда күрмим мин Миләүшәне. Юк, димәк, синең кулың белән. Әни юк менә суган тагында теге ваклата торган әйберме? Әйе. Суган ваклата торган әйбер. Әйе. Юк. Менә теге сарымсакны да. Сарымсакны да җибәрмиләрме алай булай нигә? Фаршка. Бик әйбәт булачак ул. Әйдә без аны җибәрәбез. Юк, аны сытып чыгарга ала, ясә бай дип. Мин яратам туралганын нәрсә. Данияр, теге сытып чыгара торган әйбер булмагач шулай ди инде ул. Туралганны яратам. На ходу импровизирует. Бар бездә бөтен нәрсә бар. Юк нәрсә юк ди. Шулай гына әйдәле, Данияр. Тагын. Монда ирләр изыгы булачак бүген. Чисто мужской. Ну, ага, так. Монда аңлату гелә. Әвеш китерәсең дә, формула ясыйсың да. Монда эшеңдә бетте инде сине. Әйдә, шунда бераз шундай салып җибәрәйек. Әйдә, тәмләткечтә кушыйк. Кара, плов иземе. Быелны плов пешердеңме әле? Әйе. Сезонда, Әйе, әле күптән түгел. Бөтен төркемне кунакка чакырып, төркем көне ясадың инде. эшләдек инде үзенә күрә. Әйе. Ага, теге. Гастрольләрне сөйләп, синең гастрольләрең инде төгәлләнде бит инде быелгы. Әле синең 2 июнь көндә Уфага барып кайтасы бар. Уфада менә. Әйе.
Bu indi bu sezonda tegalli turgan degan. Indi o bilgisi Анда кызлар жыйналы, биздин кызлар үчүн көптөн гастролга чыгып чыгышасызлар келе. Уку вакытында андай бир биздин тыйыла гомумән. Иң беренче чиратта уку. Шуңа күрә катнашсалар, шул Казан концертларында гына катнашалар. Монда инде хәзер Мәрьям дә биергә әзерләнә, Даниясе җырларга. В общем, бөтен гаиләбез белән чыгып китәбез. Син рекламаны күрдем инде. Махсус кунак Мәрьям генә бар иде анда. Дания турында сүз юк иде. Нишләп кичкенәсендә бераз кыздырып җибәрмәде. Ансы аннан гына башта Мәрьям теләген белдерде. Даниясын без сорап та тормадык, аннан гына әйтте инде. Булай Мәрьямне реклама яздырылган иде инде. Әйе. Тамашачы сорый югыйсә, без Мәрьямдә күрәсе килә дип. Шуңа күрә кыз да үзенә күрә йолдыз. Алай дисәң, күзәтәм синең кызларыңда. Юк, минем Олысы, ялгышмаса, музифицированиены карага яратам инде мин. Музицирование. Үзенә яңа җырлар яздырган менә, Алла берсә. Үзенең проектын булдырырга кирәк. Җитәр. Үзе чыга башласын. Так. Киттеме кәтләр? Ничә кәтләр? Әйдә булай эшлибез. Менә берәсме кәтләр ясаганда тагын шундый бер бар. Кулны тыгып алырга кирәк мәшәт юк. Менә кирәге чыкты бит. Син кулны тыгып аласың да монда. Башта кулны тыгып алам. Ничек тә ярый. Тыктым, алдым. Белмим. Мен булай гына әйткәнем аны. Юк, шунда Мин күргәнгә бар аны шулай эшләр икән. Булды менә мин күрдеңме менә. Син кәтләтең нинди формада булырга тиеш. Син үзеңнең спорт концертында кебек туп ясама, яме, кәтләт ясама. Мин белә кирәк итәрем булат. Нигә? Белмим, менә әйбәтрәк кызлар алай булгач, менә. Юк, аны бит мәйттергә дә була диге. Әйе. Син бала чакта пластилин уйнарга яраткансың бугай. Булды. Тукта, әйдә, менә булай эшлибез. Атай шун атсында. Монда куялы. Куялы шулай торып. Мотор бит инде гел. Мотор, бик мотор булды, Данияр. Моны хәтле ясагач инде. Синең гаиләңнең ушы китәчәк. Метргә кирәк, әйләндерә кирәк. Безнең Данияр шулай булдырдымы аны дип. Әйе. Onun жәлләдең, брат. Юк, аны күп китсә кирәкме? Анысы мисаласы, бына бит. Шалтыр монда. Хоп, аңладың? Юк, onun жәлләдең мин. Жәлләмәдем, менә анда без аны мин китешәләр, аны әйттереп. Шулай кирәкме? Әйе. Шулай кирәк яма. Әйдә, син театрга малайса. Давай. Тукта, юк. Данияр үз куллары белән ясаган беренче котлет таба китте. Мен әле нык ачмыйм, яме. Алайса монсы. Аның бөтен кайфы шул ни бугай бит инде. Дип китсә. Юк, китәчәк. Без артык, без бераз ПП белән генә, ПП белән дә маугабыз, яме Данияр, шунсындан тма. Кыздыру зыянга дисең. Әйе, артык кызган әйбер зыянгарак китә. Аңа күрә менә шулай. Монда кайда май күп булды инде бездән. Görün şırşılay başladı. Данияр, ничек булды гастрольләр? Гомумән син планга куйган бөтен концертларда булдымы? Син теләгәнчә булдымы? Каядыр нәрсәдер син теләгәнчә китмәдем, булдымы шундый чираклар? Индидер. Нәрсә алып кайттың син үзеңә? Мин хәтиге материал планда димим, менә бу гастрольләрдән, быелгы гастрольләрдән. Синең 2 программа параллель бара, әйме? Әйе, моноспектакль. Моноспектакль. Һәм спорт. Ну, дөресен әйткәндә, программа менә бу дөнья мәшәкатьләре, дөнья шау-шукымы аркасында хәзер теге әйтәсем килми менә үткән зәхмәтне. Шуның аркасында график дигән әйбер Тегендә монда уйнады. Үсте аска килеп беткән иде. Ну, алай да җайланды, йөреп чыктык матур гына, Аллага шөкер. Шуңа мәшәкатьләрдән инде шул менә Сибиргә чыга алмадык. Мин инде анда транспорт белән проблема килеп чыкты әле безнең. Шулай итеп мин транспорт белән яңа автобус сатып алырга туры килде. Искесен менә ясап булды, ул эшләде инде. Искесе дә инде хезмәт иткәндер инде моңа техника эшләй ватылгалы бит инде ул. Әйе, димәк, турда хәзер син кул җавасы киләме? Әйе. Менә бит монда. Мин салып торам хәзер. Менә шусы. Да шул өчен кирәк бит инде. Әйе. Жо, Данияр, әйе, шуннан. Аллага шөкер, яңа автобус белән төркемдә рәхәтләнеп, комфортта дип әйтик инде, әйләнеп Җылыда. Иң беренче машина сайлаганчы пешкесен карыйбыз инде икән. Хәзер. Вот. Әйләнеп кайттык. Хәзер бар юып кил. Булдымы? Булды инде бу. Йо, җитә. Сөлегеңдә булса. Сөлегеңне үзем алып килмәдеңме ни? Так, пакеттың теге биргән пакетның ички ягы чүпрәк бугай аның хәзер. Так,
Қолларны жудық. Суларны қазір алып қоябыз. Данияр, сен дәл іші не ішлейбіз? Булат, білесің мен болашақта исте, менә әне теге подливка ясый бит инде бер нәрсә. Нигә мин шул подливканы айрым ашарга яратайм. Макаронсыз дип әйтегин. Гомумән менә кызган әйберне яратам. Мин шуңа күрә алай эшлиләр микән, юк микән белмим. Әйдә менә бу суган. Данияр, кара әле. Аңладым мин. Менә бу суган белән аңа подливка ясыйбыз менә монда. Менә бу кастрюльдә. Давай, әйдә, менә кыздырабыз аларында. Аларында кыздырып алабыз, бераз гына су салабыз, подливкага су кирәк. Безнең су калды. Бу мен бу пешерергә дигән су иде, кул жуырга дигән түгел иде. Мин теге бераз импровизация ясадым. Юк, су кирәкмәс дим инде, белмим. Менә шуны кыздырып, янына куябыз котлетны. Котлетны янына куябыз. Әйе. Ярар. Булар белән бизибез тагын калганнары белән. Шулаймы? Әйе. Булды. Әйдә, без монда бераз гына җиштиреп алабыз да, һәм син әйткән эшне эшлибез. Киттек. Я, Данияр, әйдә. Син әйткән подливны без ясарга тиештер хәзер. Bütün нәрсә хәзер. Мин кастрюльне чылтыра куйдым. Кишерне тоттым. Кырабыз. Зан әйдә майда кыздырып аламсың, май һәм бераз гына помидор белән. Әйе. Тирәндерәк булсын. Безгә ирләргә нәрсә, кайнар әйбер тәмле була инде ул. Ничектә? Главный җылы булсын. Кайнар ризык русча бар бит, кайнар ризык ши булмый диләр. Әйе. Кайнар ризык димәк пешкән ризык. Я, гастрольләрен берәр кызыклы хәлсиләсем гастрольдә менә машина ватылды. Аңлашылдык. Аллаһның рәхмәте, автобусны яңарткансың. Әле ватылмаса яңартмаган булыр идең. Әйе. Монсы бер. Юк, без инде ул бер ватылгач ясаттык, ул еш ватыла башлады да. Теге бер предупреждение, ике өченчесендә җитәр ул бит уйлап карасаң, соңга калырга ярамый бит. Әйе. Монсы бер икенчедән тагын берәр кызыклы хәл. Биючеләр берәр нәрсә баянист дөрес уйнамады. Биючеләр дөрес костюм киеп чыкмадылар. Биючеләрдән син нәрсәдер оныттың, баналык. Ансы гомергә онытам инде мин. Булганда бармы шулай? Менә оныттым. Һәм башка нәрсә сөйләп китәргә кирәк. Ничек чыгасың анда вакытта? Минем булганы бар, кыз турында шигырь сөйлим мин хәзер. Так. Кызың турында инде. Кызлар турында. Кыз белән бәйле. Кыз белән бәйле җитди шигырь инде теге. Әтисенең иң башында нәни кыз утырып бара. Аңа 3 яшь кенә дип шундый теге җитди шигырь инде ул, лирик. Әйе. Мана сасам ярым, ботлифка ярымы? Юморда бит әле буталсаң да импровизировать ит. Була, а монда ярамый. Монда булмый. Мин ха сөйлим на автомате. Бер 6-нчы куплетта киттем вообще әни турындагы шигырьнең куплеты, былтыргы шигырьнең куплеты кирип китте. Үземне аңлыйм, вообще бүтән шигырьнең куплеты сөйләп киткән. Главный халык утыра, шулай кирәксе бар. Ondan kiri выехал, kızlar şehirine işiyle bitti. Просто лишний 2 kuplet başka şehirler istedim. Halk anlamadı. Anlagandır indi, bilmeyeyim. Yazmadılar ben esere. Ben özüm anladım indi. Danir, sen nerede yaşlısın? Ondan tağım büyüşüler bilen bir kızıklı vakıya. Bir Artyom isimli jigit işliydi bizde. O birinci jir, Yılmay degen jir var aynı. Yılmay. Artyom akrobat ayol, effektni zalga sikirip sahneden. Әйе. Залга мен көрдім бірсінде шулай эшләгәнен. Сикереп, синең концертта. Кул шабып, залдан чыгып китә инде. Так. Хәзер ялгышмасам Собада бара концерт. Соба микәнин түгел. Монда ул әле залга сикергәч, теге кул шабып сикереп бергәч, бөтен халык аңа карый. Ул инде теге сикереп, тамашачы кергән залдан чыгып китәргә тиеш. Хәзер бу китте, сикереп бара китте, теге ишекне тота, ишекне бикләп куйганнар булсын. Бөтен халык аңа карый, минем җырлаганнар. Тар. Чыга алмый. Ишек япма. Кул шабыга икенче ишеккә китте, теге халык мине онытты, карый, бу җырый. Икенче ишеккә биклә. Ишекте. Бөтен халык мага нишләргә белми. Йөрде дә оператор янына барып утырды. Андый вакытта әле урында юк. Ишегенә кирип китәрдәй булдым. Юк иде шул дип. Әле урында юк теге кайда утыра. Оператор янына барып утырды ул. Данияр, сен атма, безнең подлеп эшен эшлибез, яме? Мотор турамасын да ярый. Шалтыр-пылтыр итсәң дә ярый. Без аны кыздырып алабыз, тәмле итеп менә монда котлет янына булачак. Мин әле мондый подлепне гомумән беренче тапкыр ясыйм.
Подливның исеме бар. Данир подливы. Соус. Котлет по-данирски. Hem süz oңайынан, мына 2 июньдә сөйләбез инде. 2 июнь Өфе қалахында. Алахында синең концертың айы нәрсә көтә тамашачыларны? Нәрсә көтә тамашачыларны ул инде берничә көннән инде менә инде безнең тапшырышта берничә көн калды. Юмор, җыр, пародия һәм ул программаның 9нчы программаны безнең Уфа тамашачысы бик тулайым күрә алмады. Чөнки безнең 3 концерт булды, өчесе дә булды ярты залга. Ага. Ярты-пырты залга. Ул вакытта тегендә әле чикләүләр бар иде, шулай бит? Әйе. Менә шул уңайдан без инде тагын бер мәртәбә эшләргә булдык. Шуңа күрә Монсында инде чикләүләр юк, 100% зал җәмәгать. Әле үзгәрешләрдән 2 кызым булачак инде. Аннан соң әле бусы сюрприз булыр. Афишага кирмәгән тагын бер дустым. Мин аның белән бик сокланам. Миңа калса күп милләттәшләр аның белән соклана. Рөстәм Набиев та булачак. Мин әле Булат Бәйрәмов дип әйтәсем тора. Ну, Булат килсә мин каршы түгел. Автобуста урын бармы соң? Бар. Юк, синең аерым үземнең җиңел машинама утыртам. Рәхмәт. Юк. Иң әйбәт урынга, рульга. Рәхәтләнеп. Әйе. Страховкага мин вписанныймы? Договоримся? Впишем. Рәхмәт. Өфе қалағында дуслар мені де, дустар көтіп қалағыз, яме. Булды, Данир. Житер, күп эшләдек без син белән бүген. Моның хәтле син узганында да эшләмәгән идең. Бүген бирәк тә күп эшләттем. Хәтта бераз эшләтә башласам, гомумән исәнләшми дә башларсың. Булат мине эшләтә, үзе белән эшләмәде. Рәт, әйдәме сынап тызлыйбызмы? Мин уйлаган идем, гонорар сорый башларсың ди. Юк. Дип әйтерсең бит. Әйе. Булды. Так, савай. Үзем салыйм әле. Әйдә, үзем белән. Мин үзем эшләрен дип әйтерсең. Яме? О, Данир, менә. Ис киткәч шәп. Подъюлаш. Әйдә, тегесен дә сал инде алайса. Юк, ансын кисеп куябыз. Нәрсә? Монысы кишердеме? Юк, нәсәле тәмләткеч. Аха. Булсын. Тәмләткеч дә булсын, әйдә. Син үзең әйтеп торасың бит инде. Синең каныңда бар. Әйтеп диясең, плов килеп чыга. Почти. Я җәмәгать, нәрсә килеп чыгасын без инде сез инде шамаладыгыз. Без инде үзебез дә почти шамаладык. Хәзер исем уйлап табыйк инде бу ризыкка. Тушеный овощ ничек була татарча? Нинди яшелчә була тушеный? Тушеный? Әйе, томалап пешергән дип әйтик. Томалап пешергән яшелчә. Томалап пешкән яшелчә белән саф котлет дип атала бу. Ризык. Инде дегустация булачак рекламадан соң. ТМТВ телеканалда тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Данир Сабиров. Данир, исәнмесез. Турыдан туры эфирда рубрика дәвам ит дип атала. Теге ит түгел, дәвам ит. Аңладың? Әйе. Ну, иттә туры килер инде безнең тәмле көрәшкә, конечно. Әйе. Ит дигән теге ит. Ну, монысы дәвам ит. Аңладың? Сиңа хәзер биреләчәк бер җыр. Сиңа башын ишетәсең дә. Һәм бер җирендә кырт изелә. Һәм мин сиңа вариант тәкъдим итәм. Шуны бутап, нәрсә җырлап ахырын. Син искә төшерергә тиеш булачаксың, аннан соң оригиналын чыгы икәнен аңлашылдымы? Бишә бутарга тырышам, син буталма. Ягъни рубрикабызның икенче исеме буталма. Бутасам да буталма. Әйе, бутасам да буталма. Киттек беренче җыр. Üstəlində barısı da var, nigə şəyinin təni yox. Кичә кайткангадыр инде синнән матур кеше юк. Оригинал әйтергә тиеш. Әйе. Шәйең суына бит инде. Нигә? Тукта. Шәйең Yo, бар, искә төшерәләсә беренче. Шәйнең тәме юк. Ялгыз булганыгадыр инде. Өемнең дә яме юк. Молодец. Дөрес. Башта ялгышрак юлдан киткән идең инде. Салават абый бу тапшырны караган. Бутадың, Булат, бутадың, ну, бута бетерә алмадың. Әйдә икенчесе.
Şaridim senin yanğa, şaridim senin yanğa, Akalinaga oturup. Mutadım ürün. Ah, Ağarıydım şul yakılarga, ağarıydım şul yakılarga, şişmemin arı bular. Молодец, dürüst. 100% doğru kildi. Kimde 4. yıl? Aha. O şama sin kıstı bayını, şeyeşik eyde kıdam, şeyeşik eyde kıdam. O benim için tuğan. Urlama sinanı minnen, kaldır şettinigi uğram, kaldır şettinigi uğram. Dürüst. Gittik Allah'ısı. Kündüme sızırmışa yaşlık ömrüm üte. Seyeklim birde kartaymış şuna kitalmayım senden. Күңелем хиште картаймый хаманда нидер көтә. Дөрес. Картаямын исең, Yürek, mangaylar. сырланса да, Ботоксны белән. шушы ризыктан артык ингредиентлар пешерәбез біз калса да. Alsa da iyi. Bizim kısaca tegisinde şöyle rifmalar çıkargan hepsinin bilen. Allah'ısı. Gülüm seniken, nazlı isim seniken. Bizden kebek söyleşingen kişiler kübrek iken. Benim için yaratılgan suygan yarım sen iken. Seniken. Koyan bilirsin bu şarkını. Ne iştikenim var mı? Jırlay ana bir. Ayda. Ol vaqtda kulaqlıydı ol jırlaganda. Ha, andi kulaqlı mala yok indi. Akmaylarda, aklarda bir işken idik canım. Okutuşum, iretuşum, bari tiksin ildarım. Şulaydır ben bu jırını bilem baradım. Bilem şu devamını bilmem ben anı hatırlamayım bulayda. Yaratuşum de başına. Yaratuşum ki. Kişiruşum Elde. sin var canımdır indi. Bir can yarım. Kişirmişe, eldesin var. Bir can yarım. Deriz. Ay. Senin canımın yaratısı, yaşaysın yüreğin turunda. Şeyişim çıgasın karşıga, tortanşap yerisin teginde. Nur sebep barasın yoluma, balkısın köngülüm turunda. Kugunda. Turunda. Nur sebep barası yoluma. Turunda da balkı bulabi. Ay. No, original boyunca kugunda buluğa. Bek mümkün. Bizning bayanda oynavchi Kiram abi, Kiram Satiyevni. Bilmagan kishi yo'qdir endi menga qolsa ulkanlardan dekerak davlatda. Mana kitobda Kugunda deb yozilgan ekan, demak Kugunda deb yozilgan kerak. Kiram abi bir qiziq Notasını. aytazim kela, ul uyratganni umuman yaratmaydi. Sening yosh boshing bilan Kiramni o'ynarga nechik uyratirga Jiret itesin deydi. ha? Jiret itesin. Ay, jur'at etasan. Endi neng bor deganday. Haqqing bor. Haqqing, voh. Молодец. Tatar radiosida ishlaganini ko'rib tarakishning baribir. Men juda so'zga so'z tobalar, tobolmag'ach tanilgan artistlar deb aytaylik. Ham birsida Kiram abi kabinetning eshigini irinmagan bitalatiga raspeshat ettirib yosatgan sekretardan yozdirib qo'ygan bu hozir zo'r harflar bilan hali. O'gizni sizlarga, baliqni yuzarga, ilhamni jirlarga, Kiramni o'ynarga uyratmilar degan. Shuni yozdim. Ayda gittik. Kim quyoshga tova, tongga tova, yoz turinne tova yuğlala. Yazın yaprak yargan ağaçlarga, imenlerge taba yol yaram. Güller arasından ölenlerge kubelekte kirip yuğalam. Mana Kiram Satiyev'in sözü işte. Uzenlerge dip yazılgan iken kirip yuqaram dip uzenlerge dip jırlarga kerek. Amin nasıl bir lan? Kubelekler dip neselerden de qaydır. Kubelekte kirip yuğalam. No, ansayını bilesin. Bu jırını İlham abi jırlasa da min Fuat abidan işkendi var İlham abi jırlasa. Abi Fuat abi kubelekte kirip yuğalam. Так что это претензия. Yarar. Manda ali bakaslaşıp bolar edimek. Dip etesin kile yarar.
2 jir kaldı. Мұңлы шешмә Senin hatın. Kişi Gel- hatırında işim gel- yok. Uzun şarda uzun cevabını ayt. Gel bakşasın yegirip, senin bilen, mene, tağı bu tesim. Senin bilen yolga çıgam, keyfimni ko'tarding, viş. Yok, мұңлана kiş, amında bolay. Senin bilen yolga çıgam, keyfimni ko'tarding, viş. Yaşligim şişmeleri. Gül bakşasın yegirip çıgam, kim мұңлана? Көрінмей hiç. Hiç, көрінмей viş. Гүл бақшасын Йөгеріп йөгеріп шығам Кім мұңлана көрінмей Булатын мұңланма вақытлар болған енді. бұл рәсім. Şolay. Hem tağın sıngısı. Bik ağırlaşam. Tik senin bəxitin haqqına. Hin özün gayipli barhana. Buldu. Молодец. Şep buldu rubrika. Oh malay. Oho, malay. Hazır. Degustation. Qarab, hamı qoyub тұр екен. Ha motor etip salıyıq енді. Motor etib Endikler salaq. rizq alsana, главное красиво оформить. Motor etip Мынсы бір, ikіншіден оформенчик болса, bizəu bunu, bizəu mu indi? Bizərgə. Bizərgə motor etib, bizərgə yasarğa. Оформлять иттерге. Əfərimlə dedi alaysa tutarsa. Рәушін китерге. Әйе. Шулай, картинка yasarğa. Resim. Suret. Demək, Danir, hazır degustasiyaçıyız, surətliyik, ondan sonra indi misal sötəm original fotonu. Nindi bularga tiyiş idi. Ya Danir, bana sen pişirgen rizq, naşoy motor etib bizədin. Cəmiyyət qarağız әлі, ничек Yeşilşe mında garnir bularak bara. Әйе, bizden ойлағанек подливо деп, но қарадық да. Bu tuşoный капуста. Tuşoный кәбісте, но кәбісте гына yok. Кәбістесі генә юк менә. О, бик тәмле бергә охшап тора үзе. Суганнар, менә бит помидорлар, битмесе дә кирәге чыкты. Бүтән нәрсәне кулландым, иң мөһиме Bütün bulganın saldım indi bildiralgança. Бу тапшырның принципы менә стилдә булган ингредиентларны барысын да кулланырга. Син кулландың. Молодец, монсы өчен Suğunda saldık mında. Әйе. Biraz. Әйе, хәзер миңа җибәрделәр теге фотоны. Күләрсең микән, син юк микән, җыларсың микән? Ул pilmen. Ул чынлыкта пилмән булды, но гади пилмән түгел, чучвара дигән пилмән. Ишкән бармы? Чучвара, ayı Kafkaski. Үзбәк пилмән икән ул. Менә шундый нәрсә килеп чыгара тиеш булган. Танер, бу бик мәшәкатьле бер булырга тиеш булган бу. Безгә моңа камыр җәйрә кирәк буладыр. Ну, ой, эше күп инде. Үзбәк булгач эшләр инде, үзбәк булмагач нишисең инде. Әйе, ну. Әйе. Ярар, әле кап кара кирәк. Моны бит фотографиядан кап кара булмый. Бәлкем синеке действительно тәмле чыккандыр. Бу яктан син ота алмадың, конечно. Ул минем юлка бар. Тута без әле булай эшлибез. Мин беренче. Син әле гастрольгә чыгасың бар икесе. İşe pişken. Кайнар Беләсеңме нигә тәмле бу? Мәшәлән. Монда әнәтегә пловга сала торган тәмләткечләр бар. Менә буларны салганга була бик тәмле бу. Шундый тәмле тәм биреп тора икән. Менә бит. Гарниры тәмле дип чыгам монда не. Үзебез булган кешеләр инде. Миләүшә. Пешертсин бу җегетне, яме? Кухняда ешрак калдыр үзен. Pilmen гадигә нәйбердән котлет кыздырдык. Билмәннән котлет ясасын җиңа. Данир, молодец, шәп килеп чыккан. Уйлап тордым да. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан Али Кукмара табасы. Ул бездә икәү, әле тагын берсе бар. Икегә бүлеп булмый моны, ике табаны икегә бүлеп була. Берсен безнең әлеге рецептны юллаучыга җибәрәбез. Икенчесен тапшырыбыз менә сезон ябылды бит инде. Соңгы тапшыру менә бу сезон дәймен. Бик теләп, бик рәхәтләнеп сезнең гаиләгә тапшырабыз. Данир Сабиров! Зур рәхмәт. Бик кызыклы рецепт тәкъдим иткәнең өчен безгә. Дуслар, әгәр дә сез дә менә кызыктыгыз шундый матур төстәге табага, Кукмара табасына, сезгә дә киңәш итәм. Кукмараның бар интернет кибете, керәсез дә заказ бирәсез дә китереп бирәләр.
Zavod bəyərlərindən praktически. Яйsə kibitlərine barasız firmanın kibitləri Kukmarada var. Qozanğa bik iş yerisi bitdi. Мен сизип турам, көрүп турам битинде Кукма. Менә Qozanğa келгәч битинде сез иң беренче эш булып кай барга тиеш. Кукмара кибитенә. Булат сөйләгән иде. Адреслары күп бөтен Казан буенча Павлюхин урам 104, Рихард Зорга 11Б, Монсегорки парк, Сәүдә үзәгенә беренче катында Мусин урамы 23Б, Айрым кибет һәм Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетнең беренче катында. Анда төрле Аллаһның бар әле Софи линиясы дигән, менә Софи линиясы чыкты. Нержавейка шундый исключительно мощный, шәп, җайлы, уңайлы таба ул эме? Таба да аның кастрюль дә бар. Леге жаровнялары да аны электр плитәсендә кулланып була, син частный секторда багач газ плитәсендә һәм кем белә, бәлкем синең индукцион плитәңдә бардыр. Индукциядә кулланып була, менә шундый хәтта савыт сабалары да бар, тимер савыт сабалары. Бик зур рәхмәт спонсорларыбызга һәм оригиналлыгын тикшерү өчен сиңа вакыт әйләткән инде, эшләр кирәк. Төбен кара кирәк. Кукмар дип язылган икән, димәк, оригинал. Made in Russia. Үзебездә, Татарстанда хәзер җитештерәләр әлегә савыт сабаларына. Төссүгенә ни тора, строение бирә. Әйе, төсләре бик күп төрле. Я, Данир, шәп булды бу. Кызык булды. Рәхмәт. Минем дә күңел булды. Яңа рецепт өйрәнеп кайтып китәсең менә бүген. Уйнап кына тотынган ик, менә дигән килеп чыкты. Кемне булган бу хәзер? Я, дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Безнең белән сезон дәвамында булганыгыз өчен. Инде 9нчы сезонны төгәллибез. Данирга рәхмәт килгәне өчен. Уңышлар сиңа әле бу концертында, Уфа концертында сезонны инде төгәллисең дә, Алла бирсә, Сабантуйларда да рәхәтләнеп, җиңсызганып эшләргә язсын, җырлап биеп, һәм инде яңа кешеләр туплап, яңа синең 10нчы сезон булып чыга. 10нчы сезонга керергә язсын, безгә дә 10нчы сезонга әле кирип китәргә язсын, хәл җыеп алганнан соң җәй айларында. Я, дуслар, саубуллашабыз сезнең белән һәр вакыт аша тәмле яшик, тәмле ашык, ТНТВ телеканалында тәмле көрәшне күзәтеп барыйк. Яңа очрашуларга кадәр. Сау булыгыз! Данир, рәхмәт, яме. Булды бу.